Ничек оештырып алдыгыз? Оештыручы башта митинг оештырып алдыгыз, митингка уже йөрмәгәч пикет. 31 31-генә митингка биргән идек. Аны рөхсәт бирмәделәр. Ниндидер сәбәпләр табып, янәсе куркынычсызлыкны янәсе без без нитә алмыйбыз. Без без куркынычсызлыкны тәэмин итә алмыйбыз, әйе. Беренчедән, куркынычсызлыкны без тәэмин итәргә тиеш түгел инде аны. Администрация тәэмин итәргә тиеш. Әмма менә без аны бирдек инде, мәхкәмәгә бирдек. Шунда мәхкәмә кулда үттек, әмма ләкин мәхкәмәдә генә администрация администрация ягын ягында булды. Һәм ниһаять безгә җидесендә менә бу пикетны бик ни рөхсәт иттеләр. Бик урынлы булды, чөнки дүртендә Путин бу канунны кабул канунны кул куйды Путин, бу бу канун эшли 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 башлады. Безнең төп таләпләр нәрсәдә? Төп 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 безнең безнең дәгъвабыз шунда, бу канун Рәсәй Конституциясен дә боза, Татарстан Конституциясен дә боза. Чөнки Рәсәй Конституциясендә республикалар республикалар турында әйтелгән, дәүләтләр турында әйтелгән, дәүләт дигән сүз бар һәм аларның дәүләт телләре бар дигән Рәсәй Республикасында. Шулай ук безнең үзебезнең Конституциядә бик әһәмиятле маддә бар. Татарстанда дәүләт телләре булып тигез хокуклы татар һәм рус, рус телләре тора. Менә бу менә бу маддә безнең Конституциянең нигезе булып тора һәм ул гамәлдә булырга тиеш. Ну, безнең хакимият, әлбәттә, аны гамәлгә кертә алмады менә бу. 25 ел дәвамында гамәлгә кертә алмады. Һәм шуның сәбәбендә дә инде менә шушындый һөҗүм һөҗүм башланды. Чөнки бу һөҗүмнең төп сәбәбе безнең хакимият, безнең безнең Татарстан хакимияте һәм безнең безнең министрлык, безнең мәгариф министрлыгы рус русларга татар телен укытуны оештыра алмады. 25 ел 25 ел ул күз буяды, укытабыз, укытабыз дип, әмма ләкин ул укыту түгел инде, күз буяу. 11 ел, 11 ел мәктәптә укып, ике сүз, ике сүзлек җөмлә әйтә алмый торган балалар. Әлбәттә, бу хәл болай булырга тиеш түгел иде һәм һәм дә шушы күңелсез хәл килеп чыкты да. Әлбәттә, әлбәттә, безнең якта дагын, безнең як, безнең якта дагын бик бик зур бик зур гаеп. Татарлар ягында. Чөнки 25 ел ел дәверендә без Татарстанда дәүләт телен дәүләт теле итә алмадык. Мин әйттем бит инде 8 маддә дип. Ул даган һаман шул куш кубык булып калды. Без һаман күз буядык, безнең безнең парламент күз буяды, безнең Разил Вәлиев күз буяды, безнең Мөхәммәтшин күз буяды, дәүләт теле дәүләт теле диеп, әмма ләкин безнең безнең дәүләт шурасы, русчасы Госсовет, ул 27 ел дәвамында, 90 елда без декларация кабул иттек. Декларациядә безнең әйтелгән ике теллелек турында һәм бер, бер тигез, бер тигез, бер хокуклы, хокуклы, тигез хокуклы ике дәүләт теле ул безнең 90 елда язылган иде. Әмма менә 28 ел үтте. Безнең дәүләт шурасы русчасы парламент була инде, аңламаган кешегә. 28 ел дәверендә безнең дәүләт шурасы бер бер җыелышын, бер сессиясен татар телендә оештыра алмады. Әлбәттә, бу әлбәттә бу фикерләр тудыра русларда һәм башка хакимият һәм өстәге, бик өстәге хакимият кешеләрендә бу татарлар бер нәрсәгә ярамый торган бер сәләтсез, телсез халык дип, шуны да эшли алмагач инде. Әмма ләкин алай түгел, монда безнең шул 28 ел инде бер урында утыра торган кешеләр, 28 ел инде бер нәрсә эшли торган кешеләр, алар бит әле бар халык түгел, аларны алмаштырып була. Ә безнең халык ул сәләтле, аның телебез дә бик бай, аның, аның Безнең телебездә кануннар да язып була, җыелышлар да үткәреп була. Тормышны, дәүләтнең тормышын безнең безнең телдә оештырып була. Әмма ләкин безнең хакимият аны булдыра алмады. Менә, менә шул бүгенге аяныч хәлнең, бүгенге безнең инкыйраз алдына килеп җитүнең сәбәбе шунда. Ә менә бу Татарстан хөкүмәтен шушы законнарны, кануннарны үтәмәгән өчен мәхкәмәгә бирергә уйламыйсызмы? Без хәзер иң беренче адым булачак менә шушы 3 3 августта кабул ителгән канунны э, э, Конституция мәхкәмәсенә бирергә. Чөнки ул э, Рәсәй Конституцияның бик күп маддәләрен, бик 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 күп маддәләрен боза. Шуңа күрә без әле мәхкәмә Рәсәй Конституциясенең Рәсәй Рәсәй Конституция мәхкәмәсенә бирәчәкбез. Ә безнең хакимияткә килгәндә, әлбәттә, безгә дә көчлерәк көчлерәк эшләргә кирәк. Чөнки безнең дә мөмкинлек бар Татарстанның Конституция мәхкәмәсенә бирергә, мәсәлән, шул ук Мөхәммәтшинны. Нигә ул 8 маддәне үтәми, нигә ике телдә ике телдә оештырмый безнең безнең парламентның эшен. Менә моны да моны да бирү турында уйларга кирәк, моны да бирергә кирәк. Татарстан парламентын Татарстан үз үз кануннарын үтәми дип Россия э, ни судына биреп мәзәк була түгелме? Юк, Россия бирмисең, Татарстанныкына бирәсең. Татарстанныкы да юк инде суда. Юк, Татарстан, Татарстанның Конституция мәхкәмәсе бар бит. Татарстанның Конституция мәхкәмәсе ул Татарстан кануннары белән эшли. Татарстан аның төп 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 аның төп эше Татарстан Конституциясен яклау. Аңладык. Яхшы, рәхмәт. Рәхмәт.